Шаллы янындағы Мәләкәс елгасын чистарталар. Быйыл елга үзәнен төзекләндерү башлана. Бу эшкә 477 миллион сум акча билгеләнгән. Финанслау, уникаль су объектларын саклау һәм экология ил-күләм проектлары буенча мөмкин булды. Тәҗрибәле балык тотучылар Мәләкәс елгасының пычраклыгыннан инде күптән зарлана. Монда хәтта кармак белән дә балык тотып булмый диләр. Су үсемлекләренең күбәюе, сазлы ләмнең артуы сәбәпле балыклар да үрчеми. Я раньше прямо слунки пил. Мин элегрәк 70-нче елларда елга суын эчә дә ала идем. Ә хәзер бу сәламәтлеккә бик куркыныч. Янәшәдә чишмәләр күп, елга суы чиста иде. Хәзер елга сазлыкка әйләнеп бара, начар исләр килә. Монда балыклар да бик сирәгәйде. Тиздән Мәләкәс елгасы үзгәрер дип вәгъдә ителә шәһәр башкарма комитетында. Быел Түбән Кама су саклагычы зонасында 1450 метр озынлыкта Мәләкәс елгасы үзәнен чистарту эшләрен башларга планлаштыралар. Бу максатларга федераль бюджеттан 164 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Быел бу сумманың яртысын үзләштерәләр. Обязательно надо. Заросло все ведь. Сейчас же каждый год все теплее и теплее становится. Это же влияет тоже на это вот. На водоросли. Даже в Каме, вот в Нижнем Бефе раньше не было, сейчас такие водоросли растут, это ужасно. Не очень чисто. Это для нас, для детей, для будущего нужно, для нашего поколения. Возрастает ведь, все засоряется. Пусть будет хорошая экология у нас в городе. Мне, например, я за, пускай очищает. Шулай ук экология программасына кертү өчен Мәләкәс елгасы үзәненең шәһәр өлешен чистарту проекты эшләнде. Озынлыгы 3350 метр. Бу эшкә 313 миллион сум тотыла. Моннан тыш яңгыр сулары агымнары өчен локаль чистарту корылмаларын төзү күздә тотыла. В настоящее время исполнительный комитет ведет подготовку проекта. Хәзерге вакытта башкарма комитет 2 адрес буенча урнашкан 2 локаль чистарту корылмасын төзү буенча проект смета документларын әзерли. Тукай буе белән 5-нче микрорайон арасында проект документлары эшләнгән. Уңай экспертиза бәяләмәсен алган. 270 миллион сумлык эш башкарыла. Тукай буе белән Муса Җәлил проспекты кисешкән урынның проект документлары экспертизада. Ул 120 миллион сумга эшләнәчәк. Мәләкәс елгасы үзәнен чистарту проекты 2 елга исәпләнгән. Су төбеннән 400 мең тоннага якын ләм чистартылырга тиеш. Хәзер аның калынлыгы 1 метрга якын. Бурычлар билгеле, эшкә керәсе генә кала. Алия Галиуллина, Ленар Султанов, Татарстан яңалыклары, Чаллы.